Тапшырыбызның алдагы матур котлау сәламен хөрмәтле милләттәшебез Сафиянова Галия Шарипҗановнага юллыйбыз. Бүген ул үзенең матур туган көнен каршылый. Онытылмаслык гомер бәйрәме белән чын күңелдән аны улы Наил, килене Наилә, яңа Тереш кавылыннан кодагысы Халида Әнвәровна, кодасы Камил Гилманович, Ульяновск шәһәреннән уллары Рамил гаиләсе белән котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Сөекле фәрештәбез бүген үзенең картлыгының түренә аяк атлап горур килешкерә. Әни, инде дистәләгән еллар мин шушы татлы сүзне назлы килеш кабатлап иң кадерле кешемә эндәшәм. Ул да миңа балам дип, яратып, бар йөрәк җылысын биреп дәшә. Безгә тормыш бүләк иткән, бөтен йөрәк җылысын биргән, безнең өчен тынгысыз көннәр, йокысыз төннәр кичергән газизыбызга нинди генә теләкләр теләсәк тә аз булыр сыман. Әйе, әнкәй, мин ачыктан ачык аңлыйм. Безне, 3 балаңны бер ялгызың авызыңа кабып үстерү җиңел булмагандыр. Гомер буе авыр эштә, авыл хуҗалыгында бызаулар караучы булып эшләсәң дә, син гомердә дә безгә арганыңны күрсәтмәдең. Тормышыбыз бизәге булган әниебез матур да, батыр да, мәрхәмәтле дә, изге күңелле дә. Зур үсеп, үзебез әтиәниләр булсак та, без төпле киңәшләр сорап синең янга киләбез. Синең һәр чак безне аңлаганыңны, ярдәмеңнән ташламавыңны беләбез. Син гаилә учагын, тынычлыкны саклаучы, мәхәббәтең, сабырлыгың, назың һәм ниләр генә кылсак та, гафу итә белүең өчен синең алда баш иябез. Синең иңнәрдә бик зур йөк, гаилә мәшәкатьләре, һөнәри эшчәнлек тә, балалар тәрбияләүдә булды. Алтын куллы, җылы йөрәкле фәрештәбез, матур бәйрәм белән сине котлап, яратабыз дип әйтәбез, һәм синең алдыңда түбән генә башыбызны иябез. Син кияүләрең, киленең өчен дә кайнана түгел, әсердәшче, дус һәм әни була алдың. Алар да сине бик хөрмәтләп яшиләр. Безгә күрсәткән бар ярдәмең өчен дә олы рәхмәт укыйбыз, сөеклебез. Котлы булсын әнкәй, туган көнең, сәламәтлек, бездән шул теләк. Саулык булса җирдә бар да була. Бу дөньяда тагын ни кирәк? Төрле чакны күргәнсеңдер әни, йөрәгеңдә күптер ярада. Киңәшчебез, терәгебез булып, озак яшә безнең арада. Иртә таңда чыккан кояш, көн дә сиңа бәхет китерсен. Матур булсын синең тормыш юлың, кайгы җиле бер дә төшмәсен. Юбилееңдә изге, матур хисләр күңелеңдә калсын уелып. Тәбриклибез сине, шын йөрәктән, барыбыз да бергә җыелып. Хөрмәтле кодагыебыз, бу матур гомер бәйрәмеңдә сиңа әлбәттә иң беренчедән юбилейлар күп килүен телибез. Аның һәрберсе шатлыклар гына алып килсен, юкка барга кәефләрең төшмичә, якыннарыңның янында булуын тоеп, матур гомер итеп, картлык көннәреңә барып җит. Алда безгә якын аралашып һәм бер-беребезне яхшы белеп, танып яшәргә насыйплар булсын. Кодагыебыз бүген күркәм юбилеен каршылый. Картайыла әкрен генә дип күңелендә уйлый. Иртәрәк әле уйларга картлык килү турында. Менә матур утырасың син лаеклы урында. Гомерләрнең әле бары матур вакыты җитә. Бу чакларда бар мәшәкать, борчулар артка китә. Кадерлебез, насыйп булсын 100 яшеңә җитергә. Аны узып, безне әле шатлыкларга күмергә. Хөрмәтле Галия Шарипҗановна, якын кешеләрегезнең бар теләкләренә кушылып, алар сайлаган матур җырны бүләккә яңгыратабыз. Рәхәтләнеп тыңлагыз, юбилеегыз котлы булсын. Күк йөзендә йолдыз туган, син килгәндә җиһанга, тагын бер яшь картайдың дип әйтсәләр һич ышанма. Туган көнең, язмыш язган бүләгең, көтсен шатлык куанычлар, артып торсын кирәгең. Туган көнең, язмыш язган бүләгең, көтсен шатлык куанычлар, артып торсын кирәгең. Yıllar alga çaba, hayırlısı yollasın. Sen bit җиргә яшәр өчен бәхет
bulсын, рәхмәте фәрештәсе сине һәр вакыт саклап торсын. Туган көнең, язмыш язганы бүләгең, көтсен шатлык, куанычлар, артып торсын кирәгең.